милләткә генә бүлеп карау дөрес булмас иде. Чөнки мәсьәләнең төп башлангычы шундадыр, бәлки кешенең хәзер акчага омтылу, акча кылу дигән сүз булды. Менә чынлап та ул Азат бәлки акча кылына әверелгәндер. Ул үзенең ие булу өстенә тагын бер яңа үй салган. Ягъни камилләшергә омтылу, дусларыннан карап яңа иләр салу, акчага, байлыкка һәм хисләргә урында калмый. Аңлашуга, гаиләдәге җылы мөнәсәбәтләргә урында калмагандыр бәлки. Менә бу мисалда. Һәм чынлап та менә аның улын куып чыгарганда да, менә әле сезнең сорауга, ул инде аңларлык хәлдә түгелдер дә бәлки. Безнең кара каршы тапшыруның яңа кагыйдәләре буенча биредә сөйләшүебез бер генә яклы булмасын өчен ир-егет кунакта катнаша. Зурлап, хөрмәтләп, без бүген тапшыруыбызга үз фикерен әйтергәй, инде тәҗрибәсе зур булган, тормышының ачысында, төшесендә татыган ирләребезнең берсен чакырдык. Ул сезнең барыгызга да таныш, кара каршы тапшыруын моңа кадәр алып барган танылган җырчыбыз Фердинанд Саляхов. Рәхмәт Фердинанд әфәнде. Исәнмесез Фердинанд әфәнде. Менә моңарчы кара каршы тапшыруында бик күп проблемалы мәсьәләләрне күтәрә идегез. Инде бүген эстафетаны әкрен генә безгә тапшырасыз. Әйбәт, без инде сезнең йөзгә кызыллык китермәскә тырышырбыз. Бүген сезнең безнең тапшыруда кунак буларак катнашуыгызны һәм фикерләрегезне җиткерүегезне телибез. Тыңлап утырдыгыз, әйбәт, фикерләр төрле яңгырады. Менә мин үзем мәсьәләне әйбәт. Теләсә генә нәрсә дип әйтсәләр дә, ул ирне акларга тырышсалар да, хатын кызны бер катлы дип әйтсәләр дә, бу ирне иргә санамыйм. Чөнки ул һич кенә дә, ничек кенә булмасын, хатын кызны шушы хәлгә калдырырга тиеш түгел иде. Синең үз күзлегең. Беренчедән, тапшыруны алып баруда сезгә хәерле юл, кызлар. Яшел ут сезгә, уңышлар сезгә, халык мәнфәгатьләрен кайгыртып яшәргә сезнең бурычыгыз. Бу Яңа гасыр каналы ул гомумән язмышларга битараф түгел, авыр язмышларга бигрәк тә. Чөнки безнең бу тормышта проблемалар бик күп. Проблемаларны хәл итә кеше үзе, кемнеңдер якыны туганы ярдәмендә, кемгәдер инде шушы зур экраннар, шушы заллар, шушы Монда ярдәмдә кирәк. Монда ярдәмдә кирәк, ул ярдәмнең булуы бигрәк тә әйбәт. Бүгенге сюжетка килсәк, бүгенге чиракта тапшыруның темасына килсәк, кыска гына сюжетта карап, олы бер язмышны ике якка уртага бүлеп, гадел хөкем чыгару әлбәттә бик авыр. Чөнки без бик әз беләбез, бездә информация бик әз. Бу кешеләрнең холыкларын белмибез, бу кешеләрнең без бер-берсенә булган мөгамәләләрен, аралашуларын фаразлый гына алабыз. Монда ике юл бар безгә китәр өчен. Берсе атта да бар, тәртәдә бар гаеп. Ләки икенчесе бу ир кеше түгел, бу кабахат дигән юл. Аны икенчесе җиңелрәк. Гаепләү ул бик ансат. Хатын кыз сайлый торганрак юл. Ну ир кешеләргә дә әйтергә мөмкин. Минем фикерем булайрак. Кеше кинәт кенә кабахат була алмый. Аның инде холкында, ул холкында булган, ул шундый кеше булган. Безнең гомумән татарда әйтем бар. Урыс байса чиркәү сала, татар байса хатын ала. Иске өйне белән хатынны баланы ташлыйм. Яңа үй салам, матур итеп салам, хатынны алдалыйм да, яңаны алып кайтам. Яңаны алып кайта. Әмма ләкин калган язмышлар, бунда баласы бар, 15 яшьлек малай. Ул гомер буе 15 яшендә утырмаячак, үсәчәк. Бу кеше дә картаячак. Бу кеше, бу бала каршысына киләчәк. Мин әти ятим калганда, миңа 15, нәһәр мин 15 түгел. Бу да бәлки бизнесмен булыр әтисар кебек үк. Ничек каршысына басып ул балага әти булырга һәм ул җавапны тутарга тиеш була. Әгәр дә кемдә булса, бүгенге көндә менә шулай булыр дип уйласа, безнең гомумән андый хәлләр булмас иде. Уйлап тормый шуны, шунысы авыр. Шуны әйтәм. Киләчәгем турында уйламыйча, бүгенге көн белән менә әйтеп киттеләр, ул фикер яңгырады, мал кылы булу. Кафенлекнең кисәсе юк. Беребез дә бу дөньяда бер нәрсә дә алып китә алмыйбыз. Беренче дә алып китә алмыйбыз. Ул барысы да калачак. Кемдер үзләренә бик зур йортлар салып калдыралар, кемдер шәһәрләр салып калдыра, кемдер менә һәйкәлләр салалар. Гасырларга кала торган, милләткә кала торган, дөньялыкка кала торган. Бу очракта инде кемдер үзенә берничә каты салган икән, ул үзенә һәйкәл булып кала. Ләкин ул һәйкәлнең кадерен белеп тотучы, аның нәселе баласы. Әтисенең салган берничә катыжы һәйкәл була аламы? Яки ул аның яшен куйган, каһәрләнгән урынына булачакмы? Шуңа күрә берендә бу салган йорт аның үзенә дә калмаска, бар тик сиеркәгә генә калырга да мөмкин. Иренә артык ышанган. Тикшерергә кирәк. Монда нотариуста аның вазифасы бар. Аңлатырга, нотариуска кирип утыргач, ул доверенность, димәк, ышаныч кәгазе. Мин нәрсәгә ышанам икән? Нотариусның вазифасы. Сез менә шушы әйберне ышанасызмы дигән җиренә кул куярга кирәк әле. Аңлатып бирергә тиеш иде. Аңлатмаганнар.
Бердән, үзе дә укып карамаган һәм шушы һәлакәткә китереп чыгарган. Менә ул кул куйган һәм суд нәтиҗәсендә аңа әле бер нәрсәдә отыш чыкмый. Әмма ләкин бар шаһитлар, аларның 15 ел яшәп табылган уртак малы бу суд карарын, район суд карарын икенче суд белән кире үзгәртергә була. Акчаң булмаса, нәрсә эшләргә? Адвокатлар Адвокат бит ул акча сорый. Каян алырга? Ул аны отачак. Каян алырга? Отачак. Миннән килсем алсын, синнән бар алсын дип әйтә алмыйм. Акчаны алуның юллары, табулары хөкем иткән вакытта, гадел хөкемгә барган вакытта мин уйлап табырга була. Бүтән нәрсәгә күзең йомып кул куеп утыру рәхәт ул. Әмма ләкин көрәшү бик авыр. Көрәшергә кирәк. Роза ханым, менә сез адвокат, юрист буларак әйтегез әле, бу хатынга нәрсә эшләргә? Бүгенге көндә бу ханымга мин нәрсә киңәш итәр идем? Эшен яңадан менә ышанычлырак адвокат, юрист белән үзенә яклаучы табып, эшен яңа баштан башларга дигән менә шу киңәш бирер идем. Чөнки бу ханымның эшләре чыннан да аның уңаена хәл ителмәгән булып чыкты бит инде. Уңаенга хәл ителмәгәчтен, аңарга яңа дәлилләр яңадан эзләп табып, яңа баштан судка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Чөнки законлы никах вакытында төзелгән йортлары, аларның җыелган мөлкәтләре, алар уртак булырга тиеш. Бүтән кеше исеменә язылган булса да? Бүтән кеше исеменә язылган булса, әгәр дә ире аны алдаган очракта, бу очракта мин аңарга иң зур киңәшем прокуратурага я милициягә мөрәҗәгать итәргә киңәш итәр идем. Ире аның белән бу очракта мошенник буларак, алдакчы буларак Шушы хәлгә җиткергән. Шушы хәлгә җиткергән. Мин уйлыйм, бу очракта гражданнар судында гына түгел, җинаять эше аша үзенең менә шушы хокукын яклый алырга мөмкинлеге бар дип уйлыйм. Өметсез түгел бу ханымның хәле. Фернанд әфәнде, әгәр дә менә сез шушындай ситуациядә калсагыз, әйбәт. Алла сакласын. Бу ир урынында сез нәрсә эшләр идегез? Мин бу ирнендә булсам, минем үземнең холкымнан чыгып, ир кеше, дини кеше буларак, мин бу эшне эшли алмас идем. Бусы бер. Мин әйтеп киттем. Сөяркәгез шуны таләп итсә? Әйтер ул менә, кил менә теге видеочыны атып үтерде, барырмы, үтерим мен аны. Мәхәббәт бит шундый нәрсә, кай вакытта теге сөяркәнең һәрбер сүзе шашып килеп тора. Башың белән артсаның командовать итә, ул булырга да мөмкин. Әмма ләкин юк, мин аны эшли алмыйм. Бу иргә сез хәзер нинди киңәш бирер идегез? Бәлки ул безне карый торгандыр. Карый торгандыр, мин шикләнмим. Аңа әле төзәлер өчен вакыт бик күп. Ул бит әле бик яшь кеше. Biz аны гаепләп кенә утырмыйм. Мин аны гаепләп кенә утырмыйм. Без бит белмибез, аның фикерен ишетмәдек. Менә ул фикер яңгырады. Бәлки аның бардыр, бөтенләй әле бу хатын белмәгән тагы бер йорты бардыр. Бәлки аның анысы баласына язылгандыр. Бик мөмкин. Бәлки ул шулайдыр. Biz монда җыелып, геройларыбыз Фәридә һәм Азатның гамәлләрен уртага салып сөйләшәбез. Бәлки бу очракта төп бәләнең тамыры бөтенләй башка кешедәдер, Азатның сөяркәсендәдер. Бәлки Фәридәгә инде сөяркә белән очрашып, сөйләшергә кирәк булгандыр. Безнең кунакларыбыз бу хакта ниләр уйлый икән? Фәридә ханымга бу сөяркә янына бару кирәк дип уйламыйм. Бары тик ире белән генә бергә утырып сөйләшергә кирәк, чөнки аларның бу проблемаларында сөяркәнең бөтенләй катышы юк дип саныйм. Семьясы булганын белә торып, ул егет белән йөргән хатын-кыз белән ниндидер уртак фикергә килергә мөмкин түгелдер дип уйлыйм. Әлбәттә сөяркәдә гаеп бар, гаилә барын, бала барын, бәлки белмәгәндер дә, ләкин кем белән очрашасын, ул да менә Фәридә урынына ул хатын-кызын да куеп карап була бит. Фәридә сөяркә янына барала, әлбәттә сөйләшә ала, ләкин ул бернинди дә менә бу сөйләшү яхшыга китермәячәк. Чөнки шушы сөйләшү вакытында Фәридә әле үзенең ире турында тагын да ниндидер әйберләр белергә мөмкин, һәм өйгә кайткач аңа тагын да авыррак булырга мөмкин. Сугышка чыгып киткәндә бөтен юлларда файдалы. Русчаның тәрҗемәсен әйтсәк, гаиләмне коткарам дип әйтәсең икән, нишләп әле ике хатын-кыз алар бер-берсен аңламаслар? Гаиләне саклыйсың килсә, балаңны әтиле итәсең килсә, үзеңнең гаиләңне. Без һаман сөяркә зиначы бит бу очракта. Ислам диненең законнары буенча фикъ гыйлемендә әйтелә ул, аларның җәзасы таш белән бәреп үтерү. Без һич кенә дә бу минутларда хатын-кызларыбызны ирләрегезгә ышанмагыз, алар менә шундый алдакчы дип өндәргә тырышмыйбыз. Киресенчә, нәслегезне дәвам итүче, балаларыгызны бүләк иткән һәм инде гомерлеккә дип сайлап алган беренче ярларыгызны саклагыз, рәнҗитмәгез дип ир-егетләребезгә мөрәҗәгать итәбез.
Яхшыдан үрнәк, начардан гыйбрәт ал дип әйтә халык. Минемчә бу сүзләр белән килешмичә булмас. Хөрмәтле тамашачылар, әлеге тапшыруларыбыз алга табада дәвам итсен өчен һәм инде гыйбрәтле язмышлар ярдәмендә без авыр сынау алдында калган телевизор караучыларыбызга ярдәм итә алсын өчен без сездән дә хатлар көтәбез. Беләбез, гыйбрәтле язмышлар бик күп. Бәлки сез аларны сөйли алмыйсыздыр, бәлки сез аларны хатка язгач сезгә җиңелрәк булыр, бәлки сезнең тәҗрибәгез башкаларга гыйбрәт булыр. Шуңа күрә сездән хатлар көтеп калабыз. Безнең адресыбыз Казан шәһәре, Шамил Усманов урамы 9-нчы йорт, Кара Каршы тапшыруына. Бүгенгә безнең тапшыруыбыз тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр, хөрмәтле кунаклар, барыгызга да бүгенге тапшыруда катнашуыгыз өчен, фикерләрегез өчен зур рәхмәт. Бәхетле булыгыз.